Дуа разговения. Аллаһумма ләкә сумту, вә бикә аманту, вә аләйкә тәвәккәлту, вә аля ризкыйкә афтарту, фәгъфир ли ма каддәмту вә ма аххарту. О Аллаһ, ради Тебя я держал пост, в Тебя уверовал, на Тебя лишь уповаю и разговляюсь уделом Твоим. Прости же мои прежние и будущие грехи. Источник Сунан Абу Дауда, хадис под номером 2358. Авыз ачу догасы. Аллаһумма ләкә сумту, вә бикә аманту, вә аләйкә тәвәккәлту, вә аля ризкыйкә афтарту, фәгъфир ли ма каддамту вә ма аххарту. Әй Аллаһым, Синең ризалыгың өчен ураза тоттым. Сиңа иман китердем, Сиңа тәвәккәл кылдым һәм Син биргән ризык белән авыз ачтым. Шуңа күрә әүвәлге һәм булачак гөнаһларымны гафу ит.